Театр сәхнәсендә Шыңғыс Айтматов әсәрен сәхнәләштерәчәкләр. Гасырдан узын көн романы буенча спектакльне 7 ноябрьгә, ягъни Марсель Сәлимҗановның туган көненә әзерлиләр. Бүген әлеге яңалыкны театр җитәкчелеге журналистларга да җиткерде. Алар җәйге ялдан соң эшкә чыктылар. Кемдер сагынып һәм ашкынып, кемдер Камал театр бинасына салмак кына атлады. Татар театрының өр-яңа сезонга планнары турында Шулпан Касимова. Театр яктылыкка нурга илтә. Әнә шундый нурлы сәламне камаллылар тамашачыларына сезонны япканда ук юллаган иде. Театрны сагынганда ачып карар өчен сезонның премьераларыннан торган ролик бүләк иттеләр. Ялдан соң эшкә дә алар тамашачысын сагынып чыкты. Күңелләр күтәренке, кәефләр шәп. Алла бирсә, исәнлек, саулык белән барыбыз да. Сагындырылган. Эшкә чыгасы килә башлады инде. Бер 10 көн хәзер. Нишләр нәрсә эшләргә белмичә йөрисең. Әле кичәгенә туктаган ике җалда әйтмәгән кебек, менә инде эшкә чыгабыз. Шуңа күрә эшләргә. Үзләре ялда булса да сәхнәдән төшми диярлек алар. Башта футбол чемпионаты аркасында сезонны соң япса, икенчедән август башында Якутиядә спектакль уйнап кайталар. Тамашачы татар спектакльләрен сусап каршы алды диләр. Залга өстәмә урындыклар куярга туры килә. Эш яңа сезонда да ким булмаячак. 7 ноябрь традицияда бу Марсель Сәлимҗановның туган көнендә без ел сайын яңа әсәр сәхнәгә менгезәбез, тәкъдим итәбез тамашачыларга. Бу юлы Шыңғыс Айтматовның «И дольше века длится день» романын. Сезон башына бүләк мактаулар да килеп ирешә. Илфир Якуповка мәдәнияттәге казанышлар өчен күкрәк билгесе. Мөхәррир Алсу Саттарова белән тәрҗемәче диктор Эльвира Шәрәфиевага мактау грамотасы. Шулай итеп, бүгеннән театрда репетиция башлана. Исән сау булсак, Алла боерса, 5 октябрьдә сезон ачыла, аннан соң инде премьералар була. Яңа елдан инде Мәскәүгә гастрольгә диде, аннан Уфага диде, шулай итеп сөйләделәр бүген планнарны. Яңа спектакльләр турында мәгълүматны алар афишага өләшәк. Шулпан Касимова, Ишат Мөхәммәтов,